Ақтан шоғыл жерлігінің Шираттағы отырышында Ақтан шоғыл жерлігі муниципал біремлігі башлығы етіп, Аттағов Ингел Навапұлы сойланды. Hürmetli депутаттар, сіздің барығызды да шын көңілден құтлар арыз айттыңыз, депутат болуыңызға. Ақтан муниципал район уставының 38-ші мәддесі, 41-ші мәддесінің 2-ші пункты негізінде муниципал біремлік башлығы район советі депутаттарынан еркін қауыш беру жолы білән район советі вәкілетті шырына сойлана. Ақтан муниципал районы башлығын сойлау, ауыл жердіклерінің вәкілдіклі органлары, районда ешчәушілер, жәмәғат үйшмалары, Татарстан Республикасы президенті тәқдимі негізінде район советі депутаттары тәқдимі білән көрсетілген кандидаттар арасынан сойлап қойыла. Күн тәртібінің бұл мәселесі бойынша шығыс жасау үшін сөз 6-шы шақырылыш Республика Дәулет Советі депутаты, Татарстан Республикасы Дәулет Советінің Дәулет құрылышы һәм жерлік үзара комитеті рәйсі Хайвелин Альберт Валинжанов берді. Хайырлы күн, хөрмәтле Актаныш муниципаль районы совет депутатлары, җитәкчеләр, чакырылган кунаклар. Барыннан да элек Татарстан Республикасы президенты Рустам Нургалиев Миниханов һәм Татарстан Дәүләт Советы исеменнән сезнең барыгызга да барлык Актаныш сайлаучыларын Татарстан Республикасы президентын һәм 4-нче чакырылыш җирле үзидарә органнарына депутатлар сайлау буенча бик мөһим сайлау кампаниясын уңышлы тәмамлауыгыз өчен зур рәхмәт белдерәм. Тавыш бирү нәтиҗәләре буенча сайлаучыларның югары активлыгын һәм 83,3% Татарстан сайлаучының Рустам Нургали улы Миниханов кандидатурасын хуплавын билгеләп үтәргә кирәк. Тавышыбызны Рустам Нургали улы өчен биреп, без фикердәшләр командасына берләштек. Без алдагы 5 елдагы республикабызның үсеш юлын сайладык. Хөрмәтле депутатлар, республикабызның барлык 911 җирлегендә җирле үзидарә депутатларының сайлаулары узды. Муниципаль берәмлекләрнең органнарына депутатлар сайлау нәтиҗәләре буенча 7572 бер мандатлы сайлау округында 7559 депутат сайланды. Тулайым алганда муниципаль берәмлекләрнең вәкиллекле органнарында депутаттар сайлау уңышлы узды. Сайлауларда 2,301,828 сайлаучы катнашты. Ул республика буенча 78,3% тәшкил итә. Муниципаль сайлауларда барлыгы бөтен Россия сәяси партияләренең 10 төбәк бүлеге катнашты. 2015 елгы сайлауларда 9 бүлек катнашкан иде. Әйтеп үтәргә кирәк, республикада бүгенге көндә 38 сәяси партияның төбәк бүлеге теркәлгән. Үзәк сайлау комиссия мәгълүматларына караганда, партия кандидатының иң күп сайланган депутатлар Бердәм Россия партиясының 5406 депутат, бу 70,8%, КПРФ 322 депутат, бу 4,2%, Кадел Россия 271 депутат, ЛДПР 215, Россия коммунистлары 143 депутат, партия Роста 102 кандидат, һәм иң күп процент биргән үз-үзләрен күрсәтүчеләр бу самовыдвиженцы дип йөртәбез бит инде 932 кеше, ягъни 12,2%. Кертелгән чикләүләр белән бәйле барлык кыенлыкларга карамастан, әлеге сайлаулар Татарстан җитәкчелеге тарафыннан үткәрелә торган социаль-икътисади үсеш курсын дөреслеген һәм безнең президентка алга таба да нәтиҗәле эшләү өчен халык ышанычын расладылар. Хөрмәтле иптәшләр, Актаныш районы территориаль һәм участок сайлау комиссияләре әгъзаларына, җирлек башлыкларына, предприятие һәм учреждение җитәкчеләренә, агитаторларга, күзәтүчеләргә, кыскасы бөтен район активына республика җитәкчелеге исеменнән рәхмәт сүзләрен җиткерергә рөхсәт итегез һәм сезгә исәнлек, саулык, киләчәк эшләрегездә уңышлар теләп. Территориаль комиссиясе рәисе белдергәнчә, сайлау муниципаль районның барлык җирлекләрендә дә узды. 199
депутат сайланды. Соңғы күннәрдә җирлекләрнең вәкиллекле органнарын беренче оештыру утырышлары узды. Аларда җирлек башлыклары, аларның урынбасарлары, шулай ук район советына вәкилләр сайланды. Шулай итеп, вәкиллекле орган Актаныш муниципаль район советы хәзерге вакытта тулысынча оештырылды. Сезне район советы депутатларын бу вакыйга белән котлыйм һәм эшегездә уңышлар телим. Эшегез нәтиҗәле булсын. Чөнки район төзеклеге һәм районның халыкның иминлеге сезнең хезмәтең нәтиҗәсе белән турыдан-туры бәйле. Хөрмәтле депутатлар, бүгенге утырышның көн тәртибендә бик мөһим мәсьәләләр тора. Аларның иң җаваплысы муниципаль район башлыгын сайлау. Без барыбыз да аңлыйбыз. Районда беренче зат, аның абруе, нәтиҗәлелеге һәм максатчылыгыннан күп нәрсә тора. Бу республика һәм ил күләмендә дә шулай. Без республика җитәкчелегенең шәхсән президент Рөстәм Нургали улы Миннихановның җирле үзидарәнең нәтиҗәлелегенә, муниципаль берләшмәләрнең уңышлы үсеше мәсьәләләренә җитди игътибар бирүен яхшы беләбез. Татарстанда тормышка ашыра торган федераль һәм республика күләм инвестицион программаларының күбесе территорияларның социаль һәм инфраструктура мәсьәләләрен хәл итүгә юнәлдерелгән. Татарстанда гамәлгә ашыра торган барлык программаларның төп максаты барлык Татарстан халкына тормыш сыйфатын һәм иминлеген арттыру, иртәгәсе көнгә ышаныч булдыру. Актаныш муниципаль районның алдында, Тулайн республика алдына тора торган зур бурычлар тора. Куелган максатларга ирешү өчен районда абруйлы лидер, район башлыгы җитәкчелегендә нәтиҗәле команда формаштырылу мөһим. Хөрмәтле депутатлар, муниципаль район уставы нигезендә Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Нургали улы Минниханов исеменнән Актаныш муниципаль районы башлыгы вазифасына сайлау өчен Фаттахов Энгель Навапулын кандидатурасын карарга тәкъдим итәм. Фаттахов Энгель Навапулын сез барыгыз да яхшы беләсез. Ул район республикада гына түгел, Россия күләмендә танылган кеше. Аның барлык тормыш юлы туган Актаныш районы белән бәйле. Кайда гына эшләсә дә, Энгель Навапулын районының бүгенге көне белән генә түгел, аның якты киләчәге турында борчылып һәм тырышып эшләде һәм эшли. 1998 елдан 2012 елга кадәр Энгель Навапулын Актаныш районының уңышлы җитәкче булуын истә тотып, мин мисал итеп соңгы елгы районның күрсәткечләрен игътибарга чыгарасым килә. 2019 елда Тулай территориаль продукт күләме 15 миллиард 287 миллион сум, ягъни 18 елга дәрәҗәсенә карата 6% тәшкил итә. 2019 елдагы җитештерелгән продукция күләме 4 миллиард 26 миллион сум тәшкил итә. Бу узган елга караганда 31%-ка күбрәк. 2019 ел нәтиҗәләре буенча авыл хуҗалыгының тулай продукциясе 3 миллиард 986 миллион сум тәшкил итә, үсеш 18%. 2020 елда авыл хуҗалыгы продукциясе күләмен 4 миллиард 315 миллион сумга кадәр арттыру фаразлана, үсеш темпы 15% көтелә. Актаныш муниципаль районы 2,7% авыл хуҗалыгы җирен алып, Татарстан Республикасы авыл хуҗалыгы продукциясен 3,8%-ның җитештерә. Мөһим социаль объектлар төзелде. Торак йортлар, юллар, мәктәпләр, балалар бакчалары, спорт майданчыклары. Өстәмә эш урыннары булдырылды. Яңа сәнәгать предприятиеләре, кече бизнес объектлары сафка бастырылды. Район башлыгы вазифасын да эшләгән елларда Энгель Навапулы үзенең максатчан, нәтиҗәле һәм җаваплы җитәкче буларак күрсәтте. Бер рәттән, икътисад һәм сәнәгатьнең барлык тармагын үстерү буенча истә тотып, республика Актаныш районында милләтебезнең телен, халкыбызның традицияләрен саклау һәм үсеше буенча үзәкләренең берсен күрә. Һәм әлбәттә Энгель Навапулы аның кул астында эшләгән команда бу бурычны
үтәүдә яңа казанышларга җитәргә бер шигебез дә юк. Ышанабыз, Фаттахов Энгел Навап улы район башлыгы постына сайланса, алга таба да сезнең ярдәм белән алда торган иң катлаулы бурычларны уңышлы башкарып чыгар. Хөрмәтле депутатлар, Энгел Навап улы Фаттаховны кандидатурасын хуплавыгызны һәм Актаныш муниципаль районы башлыгы вазифасына сайлау өчен тавыш бирүегезне сорыйм. Игътибарыгыз өчен бик зур рәхмәт. Исән сау булыгыз, сәламәт булыгыз.